Раббым, хикмәт белән ач күңелемне, халкым аңласын сүземне. Ил атабыз Рөстәм Нургали улының татар теленең бүгенге халәте хакындагы саф хисле мөрәҗәгате, әлбәттә, йөрәкләрдән йөрәкләргә капка ачты. Һәр гасырның, һәр дәвернең хәл итәргә кирәк булган мәсьәләләре була. Менә шуларның берсе 21 гасырыбызда туган телебезгә килгән бер афәттер. Без бит үз илебездә, үз җиребездә, үз өебездә, үз көебез булсын дип яшибез. Татар халык мәкале, халык мәкалендә сандугач оясында сайрый диләр. Ни өчен соң әле безнең йорттагы, безнең өйдәге сандугач безнеңчә сайрамый? Әгәр дә берәр милләт үзен тәнкыйтьләү кабилиятен югалтса, ул үзе дә тормыш сәхнәсеннән югалыр. Менә безнең Уфа баш калабызда татар лицеена ата-аналар балаларын китереп тапшыралар да, безнең балага инде татар теле кирәкмәс, татар теле дәресләренә йөртмәгез, дип хәбәр салалар. Күрәсез, нәкъ галимнәр әйткәнчә, кәкре агачның шәүләсе туры булмас. Әһли ислам галимнәребез былай дигәннәр: дөньяга килеп тә хакны белмәгән, тарихны укып та гыйбрәт алмаган. Синең дә гамәл дәфтәрең төрелер бер көн, урының җәһәннәмдә җәелер бер көн. Сөтен имезеп тә телен сөйдермәгән анасы, урманга кереп тә таяк таба алмаган атасы. Синең дә гамәл дәфтәрең төрелер бер көн, урының җәһәннәмдә җәелер бер көн, дип безгә кисәтәләр. Шуның өчен дә сөекле пәйгамбәребез безләргә туган телегезне, динегезне балаларыгызга өйрәтмәгез. Балаларыгыздан динегезне, телегезне сөйдерегез, дип нәсихәт итә. Рөстәм Нургали улының ошбу туган тел хакындагы мөрәҗәгате, әлбәттә, ул күңелләребездә бер өмет уята. Өмет, ул бит үзе бер котылу юлы. Өмете бар кешенең киләчәге бар, киләчәге барларның хыяллары да бар. Без Уфа башкалабыз Ихлас мәчетендә инде чирек гасыр бу мәсьәләләрне йөрәгебездән, күңелебездән кичерәбез. Безнең дә бу мәсьәләләрдә төрле хәлләрдә калганыбыз бар. Ләкин халкыбыз туган телебезгә олы мөхәббәт йөртә. Уфа башкалабызның әһле ислам җәмәгате һәрвакыт без мәчеткә, туган телебезгә мөхәббәт, өлфәт йөрткән өчен, аны ишетер һәм аның моңын тыңлар өчен җыелабыз дип хәбәр салалар. Ә шулай да безнең күңелләребез бу мәсьәләдә тынычлыкта түгел. Әһли ислам галимнәребез безләргә шуларны да нәсихәт итә. Телне закон белән, мылтык белән, солдат белән саклап булмый. Ул илаһи кануннарга, Аллаһның кануннарына буйсынадыр, дип безләргә нәсихәт итәләр. Ни дисәк тә, гайрәт бездән, уңышлары Аллаһыдандыр. Без тауга менеп, ташка басып, кул күтәреп, Аллаһыдан сорасак та, ул безгә, кулларыбызга алтын яудырмаячак. Туган телебезне белү һәм өйрәнү һәр кешенең үзенең күңел шәрифенә баглы. Борынгы гарәп мәкалендә адәм баласы белмәгәнен инкар итәр дигән. Әлбәттә, балаларыбыз туган телен белмәсә, киләчәктә аны инкар итәчәкләр. Ул гына да түгел, аңа каршы чыгачаклар, хәтта аның туган телебезнең дошманы булачаклар. Ә шулай да административ хат алышулар, ширкәт мөнәсәбәтләре һәм татар, һәм рус телендә барса, бер хокукта, бер тигезлектә барса, бу мәсьәләләр бәлки алга китәр иде. Әйе, нәкъ Рөстәм Нургали улы әйткәнчә, безнең халкыбыз җир йөзенә бөртек-бөртек булып таралып яшәгән халык. Ләкин ул бер әхлакый кануннарга, кагыйдәләргә буйсынып яши. Без бит туган балаларыбызны да бер төрле һәм ахирәткә күчкәнне дә бер төрле гореф-гадәтләр белән озатабыз. Бу җиһанда кылган эшләребез изге булсын, мәңге яшәсен татар теле, дип догалар кылмактабыз.